Белмәү куркыныч түгел, белергә теләмәүдән куркырга кирәк. Бу хакта әйткән кытайларның тормышка һәм кеше язмышына башка караш. Программабызның да мәгариф дөньясына карашы башка. Исәнмесез, бу Белем дөньясы. Бүгенге программада. Чын полковниклар балалар өчен хәрби белем бирү нәрсәсе белән аерыла? Коткару эше аның карамагында. Кадет мәктәбендә ни өчен шулкадәр ОБЖ укытучыларын яраталар? Вузлар арасында беренче. Физик мөмкинлекләре чикле студентларны ТИСБИ ничек җәлеп иткән? Казан Суворов хәрби училищесы 75 еллыгын билгеләп үтте. Бу Россия оборона министрлыгының әйдәп баручы уку йортларының берсе. Ул авыр сугыш еллары вакытында барлыкка килә, күп кенә балалар ятим кала һәм дәүләт балаларның Һәлак булган әти-әниләре истәлегенә аларга иң яхшы шартларда уку мөмкинлеген бирә. Шул вакыттан бирле училище 12 меңнән артык укучыны зур тормышка озатты. Ун тәрбияләнүче Советлар Союзы һәм Россия Герое исеменә лаек булды. Чыгарылыш сыйныф укучылары хәрбиләр генә булып калмады, алар арасында галимнәр дә бик күп. Казан танк училищесы да үзенең бер гасырлык юбилеен билгеләп үтте. Биредә беренче тапкыр бөтен Россиядән килгән 133 курсант яшь танкист антын бирде. Татарстан хәрби училищелары белән горурлана ала. Монда илнең иң яхшы укытучылары да эшли. Суворов яки танк училищесына эләгү җиңел түгел. Укуда авыр, җиңел көрәштә. Моны укуны тәмамлаган һәр курсант аңлый. Нияз Рахман балалар өчен хәрби белем бирүнең нечкәлекләрен белеп кайтты. Казанның легендар Суворов училищесына 75 бу вакыт аралыгында уку йортын тәмамлаучылар арасында 50 генерал бар. Бүген училищены тәмамлаучылар кабаттан таныш майданда биредә уку йортының ләмен алып чыгалар. Аны төрле буын вәкилләре дулкынланып күзәтә. Татарстан өчен бу зур вакыйга, ди республика премьер-министры урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин. Разрешите от имени президента Республики Татарстан и правительства республики поздравить Яңа уку елына да училище зур максатлар белән керә. Бүген биредә 500 дән артык курсант белем ала. Күркәм традицияләрнең дәвамчылары алар. 75 еллык тарихы булган Казан Суворов училищесының даны бөтен ил күләмендә билгеле. Бирегә белем алырга күрше Ульян, Марий Эл, Киров өлкәләреннән киләләр. Шунысын әйтергә кирәк, быел барлыгы 80 курсант беренче тапкыр яңа форма кия. Әлбәттә, мондагы төп таләпләр ул тәртип һәм инде тирән белем бирү ди укытучылар. Әлеге малайлар өчен бу беренче дәресләр, алар 5 сыйныфка килүче яңа курсантлар. Өсләрендәге форма, уку йортындагы тәртипләргә һәм кызыклы дәресләргә әле алар төшенеп кенә килә. Мин беренче класстан ук бу Суворовский училище турында белдем. Шуннан соң минем үземнең теләгем булып, ну, булды да инде. Монда экзаменнар бирдек. Автомат җыябыз һәм физкультурада йөгерәбез. Белем, тәртип һәм ныклы физик әзерлек бу уку йортының төп таләпләре булып тора. Бирегә укырга килүчеләр шактый. Әти-әниләр улларының биредән чын ир-егет булып чыгачагына ышанып Суворов училищесын сайлый. Ләкин монда булачак курсантның да теләген исәпкә алырга кирәк, ди укытучылары. Атанканың бирүе төп сәбәбе шулдыр дип уйлыйм. Хәзер бит хөкүмәт тә военныйларны бик каты күтәрә. Үзегез беләсез бит инде, бөтен җирдә и социальное положение, акчасы да, квартира да, барыбер социальный пакет дигән нәрсә бар дөньяда. Атанке аны тоже уйлый, но в основном хәрби э, профессияләр өчен дип уйлыйм инде. Биредә белем бирү бары тик хәрби тәрбиягә генә корылган дигән тәгълимат дөрес түгел. Монда малайлар барлык фәннәрне тигез өйрәнә, хәтта кайберәүләрен гадәти мәктәпләргә караганда да. 10-11 класста уже направление алып, дополнительный э, сәгатьләр укытучылар тырышып заниматься итәләр алты дәрестән соң калганда физика математика бик көчле гадәти мәктәпләрдән аермалы буларак мондагы укучылар атна дәвамында казармада торып укый бары тик ялда гына өйләренә кайта уку йорты әле генә менә бу кечкенә малайлардан чын ир егетләр ясый ди укытучылары они ознакомливаются с вооруженными силами, с их структурой. Алар хәрби көчләрнең структурасы белән таныша, корал белән кулланырга өйрәнә һәм хәрби уку йортына кергән студентларны шундук бүлек командиры итеп куялар. Сразу ставят командиром отделения. Ә бу булачак танкистлар аларны Казанның танк училищесында әзерлиләр. Ә бу көннәрдә биредә йөздән артык курсант хезмәт анты кабул итте. Монда 73-нче танкист көнен дә билгеләп үтәләр. Минем хәрби буласым килде, чөнки гаиләдә хәрбиләр юк. Әлбәттә, яшь курсантлар өчен бу зур бәйрәм танкист булырга кем генә хыялланмый икән. Биредә ветераннар, хәрби җырлар, төрле чыгышлар, солдат боткасы, барысы да нәкъ менә хәрбиләрчә. Здравия желаем, товарищ генерал-майор! Бүгенге хәрби белем алу ул иртәгә өметле киләчәк дигән сүз, чөнки дәүләт мондый мөмкинлекләрне бирә. Хәрби һөнәр сайлаучылар лаеклы хезмәт хакы һәм фатир белән тәэмин ителә. Бу егетләр өчен зур тормышка аяк басканда зур булышу да булачак. Ә әлегә аларның төп максатлары һичшиксез белем алу һәм үз осталыкларын шомарту. Хәрби карьера укытучылыкка да илтә. Ринат Акбулатов белән нәкъ шулай булган. Армиядә озак кына вакыт хезмәт куйганнан соң, ул үзен педагогикада таба. Инде 9 ел ул Советлар Союзы герое Борис Кузнецов исемендәге кадетлар мәктәбендә эшли. Иң мөһим фәннәрнең берсен укыта тормыш иминлеге нигезләрен. Ул балаларга төрле ситуацияләрдә үзләрен дөрес тотарга өйрәтә. Һәм үз фәнен Ринат Акбулатов яхшы белә, аның укучылары төрле конкурсларда һәм олимпиадаларда берничә тапкыр җиңүчеләр. Укытучы үзе дә тормыш авырлыкларын җиңүче. Гөлинә Шәймуллина аның белән якынрак танышты. Отрабатываем движение разведывательной группы W. Разведка төркеме хәрәкәтләрен өйрәнү мизгелләре. Кайберәүләр өчен әлеге күренеш сәер булып тоелырга мөмкин, тик менә кадетлар өчен бу гадәти һәм мавыктыргыч уку процессы. Аның барышын укучыларның яраткан мөгаллимнәре полковник Акбулатов күзәтә. Иптәш полковник бик тырыша, аның безне хәрби училище студентлары буларак күрәсе килә. Без дә аның өметләрен акларга, кадет исеменә лаек икәнебезне исбатларга тырышабыз. Благодарен то, что вот я ношу. Башымдагы беретны ала алганыма да, тактик осталыкларымны үзләштергәнем өчен дә полковник Акбулатовка рәхмәтлемен. Аның ярдәме белән бүгенгесе көндә үземне хәрби хезмәткә әзер дип саныйм. Пошли, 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 пошли. Ә кайчандыр иптәш полковник үзе дә кызыксынучан, янып торган күзле малай була. Ул чыгышы белән Казахстан якларыннан. Беренче һөнәри белемен Астананың хәрби училищесында ала. Соңыннан тормышын хәрби көчләргә багышлый. Мотоукчы взводы, рота командиры, батальон штабы җитәкчесе вазыйфаларын башкара. Хәрби академияне тәмамлый, биредә 10 елга якын уку-укыту эшләрен алып бара. Ә 2010 елда Казахстаннан Казанга Борынгы бабаларының туган ягына күчеп килергә карар кыла. После увольнения в запас из вооруженных сил. Хәрби көчләр запасыннан чыкканнан соң үземне башка төрле хезмәттә таба алмадым. Сакчы кебек һөнәрләр миңа гомумән ят кебек тоелды. Тәҗрибәмне яңа буынга тапшырасым килде. Әлеге максат белән Казанга күчеп килгәч, шушы кадет мәктәбенә эшкә кердем. Менә инде 8 ел биредә тормыш иминлеген саклау нигезләре фәнен укытам. Акбулатов Ринат Равилевичның дәресләре белән кызыгып китеп, дәрестән соң факультативларга калып, э, бергәләшеп, зак итеп, э, әзерләнеп, олимпиада юлларында үз-үземне э, тикшереп карарга уйладым. Һәм товарищ полковникның тырышуларын оправдать итер өчен, ничек тә шулай булып чыкты инде, всероссийский заключительный этапка чыгып киттем. Һәм шунда беренче елны һәм беренче тапкыр җиңүче булып кайттым. Ренат Акбулатов тырышлыгы белән кадет мәктәбе укучылары менә инде икенче ел рәттән тормыш иминлеген саклау нигезләре буенча Бөтенроссия олимпиадасында призлы урыннарга лаек була. Халыкара бәйгеләрне дә калдырмыйлар. Дүрт ел рәттән Җиңү варислары халыкара бәйгесендә катнашалар. Быел әлеге ярыш Ташкент шәһәрендә үтәчәк. Хәзерге вакытта әзерлек эшләре бара. Укучыларның ниятләре зурдан, Үзбәкстаннан җиңү белән кайту. Цель школы ставится не обязательно то, что они все Безнең максатыбыз һәрбер укучыга тормышта үз урынын табарга ярдәм итү, ул хәрби көчләр белән бәйле булмаска мөмкин. Иң мөһиме күңелләренә якын һөнәр табу, гаилә кору, балаларын лаеклы рәвештә үзләре сыман тәрбияле, тәртипле, кыю, мәрхәмәтле итеп үстерү. Моның өчен шәхсән мин кулдан килгәннәрнең барысын да эшләячәкмен. Ренат Акбулатов үзенең укучылары өчен дус, әти, абый ролен дә үти. Кирәк вакытта киңәшен бирә, яңа һөнәрләр үзләштерергә ярдәм итә. Аларның игътибарын, ышанычын беренче минутлардан ук көр тавышы, киң күңеле, юмор хисе белән яулап ала. Шуңа да аңа формальлектән качып, якын итеп, иптәш полковник дип дәшәләр икән. Тантаналы линейкалар мәктәпләрдә генә узмаган. Университетлар һәм институтлар да белем көнен билгеләп үтте. Үз студентларын Тизбида киң колачлап каршы алды. Күп кенә казанлылар идарә университетының төрле өлкәләрдә икътисадтан алып программалаштыруга кадәр белгечләр әзерләвен яхшы белә. Әмма күпләр белми, Татарстанның беренче дәүләти булмаган вузы начар ишетүче һәм сукыр студентларны да төрле белгечлекләр буенча әзерли. Бу хәзерге көндә инклюзив белем бирү дип атала. Һәм тиз бида студентлар арасында аерма юк, алар барысы да вузларын ярата. Ә вуз аларга шул ук ихласлыкларын икеләтә кире кайтара. Яшьләрнең күбесе ник тиз бины сайлый? Камилә Насыйбуллина репортажында. Балаларның зур тормышка беренче адымнары югары уку йортыннан башлана. Ә уку йортын сайлау бу бик җаваплы карар. Чөнки син 4 ел эчендә вакыт үткәрү урынын гына түгел, киләчәгеңне, профессияңне сайлыйсың. Улыбайся, улыбайся почаще, для меня это важно, а ты улыбайся. Менә шулай тиз би яңа студентларын кабул итә. Заманча, яшьләрчә ритмлы биюләр белән. Беренче көннән үк бу университетта студент тормышы кызыклы үтүләрен ассызыкладылар. Тизби быел 27 мәртәбә үз ишекләрен йөзләгән студентлар өчен ачты. Яңа укучыларны университет эшчәнлегендә актив катнашкан студентлар белән таныштырдылар. Һәрбер юнәлеш вәкилләрен аерым сәламләделәр. Студентлар советы рәисе тантаналы рәвештә беренче курс укучысына студентлар билетын тапшырды. Беренче кыңгырау чыңлады, студентларга парага барырга вакыт җитте. 1992 елда ачылган университетны инде 27 меңнән артык студент тәмамлаган. Монда алты юнәлеш буенча уку бара. Гуманитар, мәгълүмати технологияләр, идарә, икътисад, юридик факультетлар. Университетның йөзе студентлар, укуга мәхәббәтне үз эшен яратып эшләгән педагоглар гына уята ала. Ә мондагы студентлар Тизби турында сәгатьләп сөйли алалар. Я выбирал лишь. Мин университетларны дусларым тәкъдим иткәннәр арасыннан сайладым. Алар мине Тизбига укырга чакырдылар. Монда мөгаллимнәр яхшы, укырга тагын бик уңайлы диделәр. Һәм мин моңа үзем дә инандым. Минем бу уку йортында таныш кызым укый, ул шулай ук сервис направлениесендә. Аның белән күрешкәч, ул үзенең направлениесе турында бик кызык итеп сөйләгәч, минем дә гел инде 10 классларда ук инде шул направление ошап, шушыңа керәсем килде һәм минем хыялым чынга ашты. Э, бу университет студентларның эчке талантларын күпкә ачырга теге мөмкинлекләр бик күп бирә дип уйлыйм. Шуңа күрә бу университетны сайладым һәм үземнең дә эчке дөньямдагы теге талантларымны, барлык булган способностьларымны ачыр дип өметләнәм. ТИСБИ дәүләти булмаган университетлар арасында беренчеләрдән булып, сәламәтлекләре чикле булган балалар да укый алсын өчен махсус программа буенча эшли башлый. Укудан тыш монда балалар спорт, иҗат белән шөгыльләнәләр, сукыр балалар өчен җайлаштырылган шахматлар бар. 23 ел буена ТИСБИның физик мөмкинлекләре чикле 679 студент тәмамлаган. Бүгенге көндә биредә 66 шундый студент укый. Мы действительно единственные. Чыннан да, без сәламәтлекләре чикле студентлар белән эшләүче бердәнбер университет. Безгә ел саен бик күп үзенчәлекле студентлар укырга керәләр. Безнең махсус җиһазлар бар, укытучылар курслар узалар, методичкаларыбыз бар. Барысы да укучылар өчен җайлаштырылган. ТИСБИда барлык физик мөмкинлекләре чикле студентларына белем бирү өчен уңайлы шартлар тудырылган. Мәсәлән, бу аудитория ишетү сәләте начар булган студентлар өчен җайлаштырылган. Күргәнегезчә, бүлмәнең барлык якларында да көзгеләр эленгән. Бу, студентлар курсташларына мөрәҗәгать иткәндә дә укытучыны күрү өчен эшләнгән. Күрү сәләте начар булган студентлар өчен махсус экранная озвучка дигән программа буенча дәресләр алып барыла. Үзенчәлекле студентлар монда чыннан да үзләрен гади студентлар кебек хис итәләр. Мне помогают одногруппники хорошо. Миңа төркемдәшләрем ярдәм итәләр. Әлегә бернинди кыенлыклар булмады. Әкренләп ияләшәм. Я уже потихонечку привыкаю. Университетның тагын бер үзенчәлеге, студентларга уку барышында ук эшкә урнашырга ярдәм итәләр. Мы тесно сотрудничаем с Центром занятости населения, который еженедельно скидывает более полутора тысяч. Без мәшгульлек үзәге белән хезмәттәшлек итәбез, алар безгә студентларны эш белән тәэмин итү өчен атна саен 1500 гә якын вакансия җибәреп тора. Моннан тыш, университет үзе дә студентларның мәшгульлеген кайгырта. Открывая также специализированные рабочие места для своих же выпускников. Һичшиксез, ТИСБИның һәрбер студенты үз университеты белән горурлана ала. Биредә сыйфатлы белем алу өчен яхшы укытучылар, кызыклы студент тормышы, зур йөрәкле белгечләр эшли. Ә бу уку йортыннан кем булып чыгу бары тик студентлардан гына тора. Гел укырга, барысын да белергә. Күбрәк белгән саен, көчлерәк буласың. Бу юлларның авторы күп кенә югалтулар кичереп, үз тормыш университетларын узган кеше Максим Горький. Укыгыз һәм көчлерәк булыгыз. Фикерләрегезне социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызда көтеп калабыз. Исән-имин булыгыз.